Иптәшләр, мин кайттым. Кибеттә нәрсә алганнарымны карыйм әле, менә бушаттым хәзер. Маскалар. Хәзер мин боларны кулланып карыйсым килә. Бар, значит, коллаген комплекс дигәне 55 сум тора. Увлажняет и питает дигәне бар. Маска с гиалуроновой кислотой дигәне бар. Болары бер төрле. Борется с акне дигәне бар. Монысы бәлки Иларияга борется с акне. Хотя аның проблемалары юк бугай инде. Маска с экстрактом зеленого чая. Һәм 99 сумга менә монда заполнение морщин, антипигментация, заряд энергии дигән моделинг маск дигән бар. Альгинантный маска икән бу. 99 сум. Ә болары инде тканевый. Әйе, болары тканевый менә әзер. Миңа тканевыйлар күбрәк ошый. Монысын да эшләп карарбыз. 99 сумга кисть алдым, әйме. Кисть для макияжа дигән монысы да кисть инде аның. Монысы инде для бровей. Монысы дерево алюминий нейлон, монысы нейлоновый, ә менә монысы хәзер тагын әйтәм. Менә монысы волосы пони дигән. Ачып карарбыз. Кисть для макияжа дигән монысы. Монысы шулай ук волос козы. Күренеп тора төстә. Аннан соң алдым мин тагын спонж для макияжа. Спонж шулай ук уңайлы әйбер инде ул. Алдым тональный крем, алдым тушь, помада алдым. Миңа шундый ачык төсләр ошый. Көндәлектә алдым тени. Һәм алдым золотая маска пленка для лица дигән. Татарча аңламаучыларга да аңлатып китәсем килә, русча әйтеп инде. Я была в магазине Fix Price и Магнит Cosmetics. Что я купила? Значит, кисти для макияжа, купила, значит, тушь для ресниц, тональный крем, купила помаду, маску золотую, сейчас мы ее будем пробовать. Вивиан Сабо там вот продавалась. В тени, да? Спонжик взяла. Накладные ресницы. Да, и взяла свои любимые маски. Значит, есть на тканевой основе по 55 рублей и альгинантная маска есть, которая уже 99 рублей стоит. Ну, вот такая вот она вот с наполнением морщин написана. Ну, в общем, будем проверять. Так что поехали. Хәзер без моны кулланып карыйбыз. Эларины да чакырам. Кызым, Элари! Держать 25-30 минут. Пока ощущения непонятные. На самом деле я не пользуюсь такими вещами. Как-то обхожусь без этого обычно. Подожди, ладно. У меня руки от нее отмываются еще. Да. Я согласна с этой упаковкой, похожа на панду. О, А ты как? Нормально? Вроде бы засыхает. Я такая страшная. Ну, стекала, настекала, потом она уже все, уже прилипла вроде бы. Ну, когда наносишь, мне показалось, что слишком жидкая. Вот просто я Реально не знаю. настекает. Как девушки могут красиво выглядеть в этих масках, я не понимаю. Нет, это же не для того, чтобы они сразу выглядели хорошо. Нет, это так же... они умудряются выкладывать эти фотографии. Ничего страшного, пусть выкладывают. Что с вами? Что с вами происходит? С нами красота происходит. Да, вот Я тоже хочу красоту. Мы У щас- Камилы есть красота. Мама, у тебя волосы появились. Да, все, у меня волосы тоже золотые стали, и лицо золотое стало. В общем, я сегодня золотой век у меня сегодня. Лицо не щиплет. Единственное, что структура, она стекает. Вот это тоже не очень приятно. А так, ну и это быстро не стынет, не засыхает. Наверное, так должно быть. Надо посмотреть, сколько минут должно быть. Не написано. Сколько минут не написано. Надо смотреть. Ну, я так полагаю, что очень долго это все дело будет засыхать. На самом деле, я думала, раз здесь нарисована пандочка, то он будет с рисунком панды. Потому что, Маской, да, бывает такое, что делают прям с рисунком. Я часто видела. Она оказалась белой. Ну, кстати говоря, сделан в Корее. Корейские маски довольно-таки распространенные уже сейчас. Популярные, хорошие считаются. Поэтому Но я ничего плохого еще не ощущаю. Мне не жжет, не щиплет, вроде бы лицо не красное. Единственное, что долго сохнет и чуть-чуть стекает. И очень золотого цвета. Так, я уже не удерживаю, скорее всего, буду смывать. Я все поняла. Я нанесла слишком большой толстый слой, поэтому оно сохнет, сохнет очень долго. На самом деле мне результат понравился. Я, правда, не знаю, насколько он помогает от прыщей. Вот, у меня свой способ, как бороться с прыщами. Вот, возможно, когда-нибудь я поделюсь. Ну, на самом деле, лицо стало мягче. Вот. Я считаю, хорошая маска намного удобнее, чем наносить и смывать. В том плане, что надеваешь и снимаешь. Через 20 минут я, правда, не выдержала. Но все равно даже так эффект есть. Поэтому на ваше усмотрение можете покупать, делать. А в зеркале, кстати говоря, вы видите, как мучается моя мама. Не мучаюсь, все нормально. Он чуть-чуть прилип к моим волосам. Менә бу Beauty Blender спонж для макияжа. Хәзер оригиналы белән чагыштырып карыйк. Кулланып була микән, булмый микән? Бу тоналканы яхшырак биткә сөртер өчен. Китайщиной не пахнет. Нормально. Төсен мин моның белмим, тестеры юк иде. Хәзер мин нинди төс буласын белмим минем биттә. Сез моның белән бергә тырыштырып карарбыз. Так, киттек, кызлар. Болай биткә әйбәт кенә ята бу. Карыйбыз. Но моның ни бу бик тонкий слой получается. Бик каплап бетерми. Моның өчен озак тырышырга кирәк. Бу бик легкий текстура бу. Көндәлеккә ярый. Көндә урамга, эшкә барырга тиз-тиз генә теге бик тоналка күренмәсен дисәң, менә бу тоналканы кулланып була. Бик сизелми дә бит тә. Миңа калса, минем тон бу. Килешә. Ничек? Тональный крем. Менә мин Хабутенины сезгә тестировать итеп күрсәтәсем килә. Менә пигментациясе яхшы микән, юк микән, мин әйтә алмыйм. Хәзер без сезнең белән бергә карарбыз аны. Миңа калса, начар түгел. Моны белмәсәк, моны аерып та булмый дөресен әйткәндә. Миңа ошый. Ну, һәм моны нитеп карыйсы бар инде. Фикс Прайстан кисточка, кстати, тагын бер тапкыр кабатланам. Понидан. Йолкып карыйм әле. Җоннары чыкмый. Миңа ошый. Так. Башларбыз без. Башларбыз. Күзне тоташыннан. Кисточка берәү генә. Мин тест өчен генә алдым. Шуңа күрә аерым һәрбер өлеш өчен, күзнең һәрбер өлеше өчен аерым кисточкалар юк, берәү. Башта шуңа күрә ачык төс белән сөртәм, соңрак читләрен инде мин эшләп бетерермен. Агартып чыгасың шулай күзне. Аннан соң инде менә шулай күзнең читләреннән үтешләрен затемнять итәсең. Ну, кемгә ничек килешә инде. Үземнең әйберләр белән мин кулланмыйм, барысын да шул кибеттә алган әйберләрне генә кулланам. Fix Price һәм Магнит Cosmetics кибетләре. Бүген безнең белән. Растушевкасы начар түгел. Кисточкасы шулай ук начар дип әйтмәс идем. Ну, монысы инде һәрбер кешенең үзеннән тора, профессиональлыгыннан, ул аны эшли белсә, моның белән дә миңа калса макияж эшләп була. Күрәсез, инде мин сезгә күрсәттем. Менә бер күземне буядым. Хәй, икенчесен буйыйм. Дөресен генә әйткәндә, элек мин бер кисточка белән макияжын да нәрсәсен эшли торган идем. Тырышсаң була инде, була. Тырыштырсаң, күрсәң, тоемласаң, барысы да килеп чыга. Куркырга түгел. Менә ничек бар шулай күрсәтәм. Так. Нәрсә дип әйтим? Менә әзрәк аска монда төште бу минем. Оясына. Тени әзрәк коела, ләкин аның бер ысулы бар, менә шулай иттереп. Шунда ук алган кисточка менә бу. Моны мин инде спонжик белән эшләдем. Моның белән эшләсәгез дә була. Ләкин менә мин моның белән болай кулландым. Миңа ошый. Бүген кирәкмәгәннәрне алып атасың да, бит чистарып кала. Начар түгел. Так, хәзер болай итәбез. Хәзер без Менә минем мондый кисточка бар, для бровей дигән. Алабыз. Быягы бар. Менә барсинкалы як. Ә икенче ягы инде моның тарага менә шулай. Тарак дип әйтим инде. Хәзер болай итәбез. Менә самый темный белән кушам менә бу төсне. Ике төсне кушам. Бергә. Миңа калса, калмаса килеп чыгарга тиеш. Бу Без әз генә формасын гына кабатлыйбыз кашны. Әллә ни күп әйбер кирәкми. Формасын гына әз генә. Шул шунда алган теньнәр белән. Менә. Берсе кашны мин эшләдем. Хәзер икенчесен эшлим. Шул ук теньнәр минем күздә һәм кашта. Монда бар ике төс. Шушы төс һәм бу төс. Уртасына әзрәк кенә куйыйм. Һәм ул әзрәк кенә ялтырап китәргә тиеш. Күренеп китәргә тиеш. Күренер микән, юк микән, ха, карыйбыз. Һәм менә шушындый накладной ресница алдым мин анда. Моның клее бар, үзендә бөтен нәрсәсе. Моны алып ябыштырасы гына кала. Менә мондый Керфекләрнең нәрсәсе уңайлы? Берәмтекләп җыеп утырасы юк. Һәм аның үзенең полоскасы бар. Бу очракта карандаш та кирәкми полоска сызар өчен. Башын кисеп куям әзрәк. Менә бу озынрак һәм озагын да әзрәк кисәм. Кызлар, ну, 77 сумга ике пар ресниц, әйме? Ну, миңа калса, бу бик начар түгел. Чөнки оригинал, менә зур кибетләрдә алсаң инде мондый бер пар ресницны мин алам гадәттә инде 300-400 сумга берсе. Ә монда 77 сум икесе. Ну, күз алга китер инде. Барыбер күп тапкыр кулланмыйсың инде аны. Шуңа күрә миңа калса, бу бюджетный вариант менә дигән булып калырга мөмкин. Просто клей күренә әзрәк, да. Юк, моның клеен ялып була. Өстеннән әзрәк менә шушы кисточка белән менә карарак төсен алып буяп чыксаң, миңа калса клее да күренмәячәк моның. Он клеится, но очень тяжело. Без дополнительного клея он не до конца клеится, это не совсем правильно. Поэтому все-таки я рекомендую взять дополнительный клей. и посадить его на клей. Тогда это будет в идеале. Вот, допустим, мне сейчас нравится. Я не знаю, вот вы можете заметить, я его приклеила. Это еще без дополнительного клея я приклеила. Оно чуть-чуть с начала и с конца отклеивается. А так они очень мягкие. Они не как пружина там все время вот так не оттопыриваются. Они по глазу ложатся. Мне это нравится. Кстати, неплохо, я вам скажу. Ни в коем случае не нахваливаю. Мне это совершенно не нужно. Говорю, как есть. Вот то, что мне нравится, это то, что они мягкие. Они реально мягкие. Потому что бывают такие, что они вот на такой ленте прям жестко, что они просто не ложатся. На самом деле все боятся это делать. Это не так сложно. Это удобно, это быстро. Вы сэкономите кучу своего времени, когда вы будете пользоваться именно вот такими ленточными. Потому что пучковые это плюс полчаса, если не больше, если вы сами захотите это делать. Поэтому я вам могу порекомендовать, что это очень удобно. Но, еще раз повторюсь, оно не до конца у меня клеится. Без дополнительного клея лучше, наверное, не рисковать. Тушь белән инде аскы керфекләрне буясак була. Тушы начар түгел. Исе юк. Теге пластмасс исе килми, бернинди кирәкмәгән исләре юк. Тушь из Фикс Прайса. Производитель монда каян дип язылган соң әле бу? Россия, Ярославль. Все, калды помада. Һәм мин алмаганмын, менә шушы кисточка белән кулланырга румяналар алмаганмын. Әйе, әзрәк җоны чыга. Юк, һәм менә чыкмый. Баштарак чыкты, хәй чыкмый. Бу кәҗә җоны. Менә монда шул ук теньнар белән, ну, сезнең кул астыгызда бер нәрсә дә бүтән булмаса, менә монда бар шундый төсе, ул матовый. Менә шулай иттереп, шул төсне алып, күрәсез әйме? Мин сезгә күрсәтәм. Менә шул төсне генә алып, сез корректор эшли аласыз үзегезгә. А, мин сезгә тиз генә күрсәтәм аны. Әзрәк йоны коела все-таки. Кәҗә исе килми. Исе килми. Бу бик сизелер сизелмәс кенә, ләкин корректор шулай ук кирәк. Шулай. Ну, бик корректор булып бетмәсә дә, урамга чыккач, бу самый то гына булып калыр әле. Все, помада и вперед. Помада Beauty Bomb дип атала. Магнит Cosmetics алдым мин моны. Самый бюджетный вариант алдым. Номер 01. Так. Ну, монда ниндидер исен әйтә алмыйм, начар исе юк. Приятная гына помада исе. Ләкин ниндидер өстендә тамгалар бармы соң инде? Озак торганмы, ул кипкәнме? Но все равно как-то подозрительно. Ой. Обалденно. Иногда у меня настроение такое, что я хочу такой цвет. О! Жгуче. Ух ты! Она не сухая. Она довольно-таки влажная, жирная. Она ощущается на губах. На слой такой довольно-таки толстый. Ну и тут цвет за счет этого появляется. Хотя, как говорят, что так сейчас не делают, но я буду так делать. Мы чуть-чуть вот под бровями подчеркнем. Я так и сделаю. А, и еще все-таки склоняюсь вот то, что вот, вот этот цвет, он для хайлайтера очень даже ничего пойдет. Вот смотрите, что я делаю. Прямо пальцами нанесу. Так. Это я грубо, конечно, показываю. Обычно хайлайтер наносят чуть раньше, чем губы. Даже лишка. Ну все. Мой макияж готов. Как я вам. Оставляйте свое мнение, свои, значит, советы. Сильно не ругайтесь. Я рассказывала, как есть, как видела все это, наносила прямо при вас. Так что результат на лицо. Выбор делать только вам. Хорошего вам настроения и, конечно же, здоровья. Я вас люблю. Пока-пока. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Мин инде бары тик сезгә тазалык, саулык телим, матурлык телим һәм әйтәсем килә, менә бүген кулланган әйберләр белән нәтиҗә ясап, бу кечкенә генә 2-3 әйбер белән дә менә шундый макияж эшләп була. Һәм бик кыйммәт тә түгел, арзан дисәм дә була. Шуңа күрә барыгызга да матурлык һәм тазалык телим. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Конкретно. Он. Ондыр бу. Онга ошаган. Татарча аңламаучыларга да әйтеп китим инде, дуслар, мин Магнит Cosmetics һәм а, тукта, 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 һәм переключиться надо. Русча аңламаучыларга да аңлатып китим инде. А, татарча, Ходаем, бисмилла.